Келесі елның октябріне қадар меховщиклар урамы жеулілер ішінде, автомобиль йөртүчеләр ішінде ябық булачак. Бу юлларны төзекләндерү белән бәйле. Хәзерге вакытта биредә эш гырли техника китергәннәр казыйлар. План буенча биредә 2 полоса урынына 4 полоса булачак. Төзекләндерү эшләре күпләр өчен уңайсызлык тудырган. Автомобильләр һәм җәмәгать транспорты хәзер Мәҗит Гафури урамында кире борылырга мәҗбүр. Шуңа да автобуста пассажирлар кимегән. Заранее что-то когда-то будет. Ул урамны төзекләндерәчәкләр дип күптән инде бер әйткәннәр иде. Кайчан башлаячакларын төгәл белмәдек. Маршрут үзгәргәч пассажирлар саны кимеде. К сожалению, на прошлой неделе я получил большое количество обращений в связи с тем, что мы закрыли улицу Меховщиков. Казан башкарма комитетында эшлекле дүшәмбе җыелышы бүген мэрның шелтәсеннән башланып китте. Там изменился 31-й маршрут. Почему так вышло и что для людей это стало полностью неожиданностью? Когда проектанты делали проект, проектны ясаганда бу урам астында 1935 елгы инженерлык шелтәрләре булуы ачыкланды. Шуңа аларны тулысынча алыштырырга карар кылына. Бу юллар озакка чыдасын өчен эшләнә. Шәһәр мэриясендә әйтүләренчә җәмәгать транспорты маршруты башта чыннан да уңайсыз булган. Была предусмотрена иная схема. Башта 31-нче автобус хәрәкәте башкача иде. Ул чыннан да уңайсыз булып чыкты. Аны яңадан карадык. Беренче мәктәпкә бөтенләй кирип булмый иде. Хәзер шәхси транспорт өчен кайбер урамнарда хәрәкәт ачык. В том числе первая школа, которая осталась именно на том 3-километровом участке. Ладно, давайте, заканчивайте этот. Сез менә үзегезнең эш машинасы белән килсәгез дә, сезнең бар да әйбәт. Миңа 1 сәгатьлек маршрутлар турында сөйләп утырырга кирәкми. Беренче мәктәпкә кирип булмаячагы хакында алдан билгеле булгандыр бит. Төзекләндерү комитеты кая караган? Транспорт комитеты кайда иде? Бу бит алар эше. Куда смотрел комитет по благоустройству, предупреждая, что они и первую школу отрежут и так далее? Куда смотрел комитет по транспорту? Җентекләп уйламыйча башланган төзекләндерү эшләрен Илсур Метшин хәрәкәт итүче поезд алдыннан рельслар салып бару белән чагыштыра. А еще бы лучше жителям сказать. Халыкка алдан әйтергә кирәк, анда яшәүчеләр барлык тыкрыкларны белә, кыска юлларның кайда икәнен әйтеп киңәш бирерләр иде. Алар белән фикер алышу да кымачау итмәс. Бу ни инде бу? С ними и вместе выработали решение. Вы чего это? В декабре месяце проснулись. Урам ябылу сәбәпле хәзер 31-нче маршрут буенча йөрүче автобусларны эшкә бүлгәннәр. 31-нчесе Мәҗит Гафури урамы белән Җиңү проспекты арасында йөри. Аңардан 31-нче ага күчеп утырып Габдулла Тукай урамаша магистраль урамына кадәр барып җитеп була. 31-нче Б магистраль урамы буйлап хәрәкәт итә. Эш автобуста 1 сәгать эчендә бер үк билет белән йөреп була. Юл уңайсызлыкларына шик куелуны 1 ел тирәсе көтәргә туры киләчәк. Меховщиклар урамын киләсе елның октябренә төзекләндереп бетерүне ышандыралар. Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы.